Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Башлаган иренде эшләрне авыл хуҗалыгы шул чәчү буенча. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов эш визиты белән Ознакайда булып китте. Коллектив белән макулатура җыеп, аны монда алып килеп, үлчәтеп, агачлар алдык. Макулатура тапшырып, әлмәтләр бакча үстерә. Рейдлар, акциялар оша, конкурслар оша. Хәлакәтләрне булдырмый калу өчен кагыйдәләрне дөрес үтәргә кирәк. Бүген Әлмәткә 8 яңа Next City автобуслары кайтты. Бу транспорт чаралары 2 һәм 4 маршрутлар буенча йөриячәк. Хезмәт күрсәтү Әлмәт транспорт идарәсе МУП көче белән башкарылачак. Без җәмәгать транспорт эше схемасын үзгәртәбез. Бездә автобус һәм троллейбус шелтәрен бер үк вакытта гамәлгә ашырачак, бердән пассажир җитүче булачак. Бу маршрутлар ташу сыйфатына уңай йогынты ясаячак. Бу яңалыкның уңай ягы шунда, аларда аралаш күчереп утырту мөмкинлеге, дип ассызыклады район башлыгы Тимур Нугманов маршрут автобусларын тапшыру тантанасында. Транспорт чаралары Татарстан хөкүмәте ярдәме белән сатып алынды. Алга таба Татнефть компаниясе финанс ярдәме белән тагын 10 берәмлек техника сатып алыначак. Маршрутлар буенча транспорт чараларын җибәрү графигы көн саен иртәнге 6 яртыдан 22 сәгатькә кадәр башкарылачак. 1, 3, 7 А һәм 7 Б номерлы троллейбус маршрутлары элеккеге режимда эшен дәвам итәчәк. Ознакайда эшлекле сәфәр белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов булып китте. Ул Ознакай агрофирмасының Сукаеш янында төзелгән мегафермасы белән танышты. Аны республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров, муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм башка җаваплы затлар озата йөрде. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Әлеге комплексның бер өлеше, ягъни 2000 башка исәпләнгән 2 сыер торагы, 500 башка исәпләнгән бозаулату бүлеге, 76 башка исәпләнгән әйләнмәле сөт саву блогы, азык мәйданчыгы булган мегаферма узган елның сентябрендә кулланылышка тапшырылган. Бүген биредә асрый торган 1900-дән артык сыердан тәүлегенә 30 тонна сөт савыла. Ну, у нас получается 1561 дойная, и если на 70 разделить, это больше у нас где-то 56 часов работает в курсе. Нет, 2 раза. Да. Комплексның чираттагысы шулай ук 2000 башка исәпләнгәнендә дә төзелеш эшләре бара. Әлеге проект махсус инвестиция кредиты хисабына тормышка ашырылачак һәм объект агымдагы елның август аенда кулланылышка тапшырылачак. Президент җиһазлар белән тәэмин ителеш ничек булачагы белән дә кызыксынды. Булай эшләр буенча Аллага шөкер, иң беренче без башлаган иренде эшләрне авыл хуҗалыгы шул чәчү буенча хәзер инде иртә культураларны тамамлыйбыз инде. Бүгенге көндә инде шул Кудайда, Арпада, шул 2-3 көндә чәчүне тамамларга планлаштырабыз. Президент белән очрашуга Ознакайлылар җитди әзерлек алып бардылар. Махсус әзерләнгән күргәзмәдә районның аграр тормышы, яшәеше, чын барлыгы чагылдырылган иде. Биредә Татарстан президенты районның сөт һәм ит җитештерү предприятиеләре, Бәрәкәт кооперативының эшчәнлеге, авылларның активлыгын күтәрүче чаралар, шулай ук туристлык инфраструктурасы үсеше, Чатыртау инҗесе проекты булган глэмпинг комплексы белән дә танышты. Агрофирма мәйданчыгында Рөстәм Миңнеханов хуҗалык җитәкчеләре, инвесторлар һәм авыл берәмлекләре башлыклары белән очраштылар. Соңгы 10 ел эчендә районның фермер хуҗалыклары милли проект кысаларында барлыгы 235 миллион сумлык төрле грантлар алганнар. Авыл территорияләренең комплекслы үсеше программасы нигезендә узган елда район 22 миллион 200 мең сум акча алды һәм шуның файдасы белән авыл территорияләрендә төзекләндерү эшләре алып барылды. Торак шартлары яхшыртылды. Терлekçilikкә килгәндә районда барлыгы 22400 баш мөгезле эре терлек бар. Шуларның 8300 савым сыерлары. Ел башыннан башлап 3 ай эчендә 14000 тонна сөт җитештерелгән. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров әйтүенчә, район грантларда актив файдалана. Республика буенча бу күрсәткеч 4,5 миллиард сум. Очрашуда хуҗалык җитәкчеләре Рөстәм Миңнехановка районда агропарк төзүдә ярдәм итүен сорадылар. Бу уңайдан президент районда кооперативлар системасы үсешенең яхшы булуын исәпкә алып, тиешле күрсәтмәләр бирде. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә мәктәп укучылары өчен юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү буенча ел саен үткәрелә торган безопасное колесо бәйгесенең зональ этабы узды. Яшь инспекторлар юл хәрәкәтендә катнашучыларны нәрсәгә өйрәтә ала? Бу хакта Олия Бәйрәмалова белеште.
Алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүчеләр. Ел сайын үткәрелә торган куркынычсыз тәгәрмәч юл транспорт травматизмын профилактикалау буенча шәһәр бәйгесендә катнашучыларына кагыйдәләрне белү генә җитми, аларны үтәргә кирәклеген ассызыклый. Сегодня мы эффективно достигаем важнейшую цель, воспитываем законопослушных участников дорожного движения. Бүген без мөһим максатка ирештек. Юл хәрәкәтендә закончалыклы катнашучылар тәрбиялибез. Бәлиғ булмаганнар һәм өлкәннәр арасында юлда үзеңне дөрес тоту мәдәниятен булдырабыз. Яшь юл инспекторлары безгә бу эштә булышалар. Бүген дә аларга уңышлар телим. Удачи, дальнейших творческих успехов и ярких побед. Команда «Светофор» города Заинска приветствует всех вас! Бәйгенең зона этабында көч сынашырга Сорман, Мөслим, Азнакай, Баулы, Ютазы, Бөгелмә, Лениногорск, Зәй һәм Әлмәт районнарыннан иң яхшы катнашучылар килгән. Иң элек һәр команда үзләрен иҗади тәкъдир итте. Аннан соң аларга маршрут битләре таратылды. Һәм алар 6 станциядә төрле биремнәр үтәргә тиеш булды. Конкурс «Безопасное колесо» – это Бу бәйге безнең иң яратканнарыбызның берсе. Без аңа ел дәвамында ныклап әзерләнәбез. Балалар юл йөрү кагыйдәләрен, юл транспорт хәрәкәтләре вакытында беренче ярдәм күрсәтүне өйрәнәләр. Велосипедны фигуралы йөртү белән шөгыльләнәләр һәм антибригаданың иҗади конкурсына әзерләнәләр. Ну и готовит творческий конкурс агитбригады. Үзенең укучылары белән бергә Азнакайдан Лилия Гибайдуллина да килгән. Аның сыйныфында хәрәкәтнең яшь инспекторлары түгәрәге 4 ел эшли һәм алар ел сайын бәйгедә катнашалар. Һәрбер мәктәптә юхиди отрядлары булырга тиеш, алар эшләргә тиеш, алар үзләренең белемнәрен таратырга тиеш. Рейдлар, акциялар оша, конкурслар оша үзләренең белгән әйберләрен күрсәтәләр. Һәр конкурс катгый, әмма гадел жюри тарафыннан бәяләнде. Командалар беренче табибка кадәр ярдәм күрсәтү, юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәм тормыш эшчәнлеге иминлеге нигезләрен белү буенча сынаулар узды. Конкурсның иң мөһим этабы ул автогородок станциясе. Монда уенчылар үзләренең осталыгын юхиди хезмәткәрләренә һәм жюриларга күрсәтәләр. Конкурсның аулыгы шунда ки, уенчылар үзләренең таныш һәм яраткан велосипедларында түгел, монда бирелгән транспортта йөрергә тиеш. Олия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Профилактика эшенә зур әһәмият бирелсә дә, юл транспорт хәрәкәтләре кызганыч булып тора. 8 майда 15 сәгать 40 минутта Түбән Мактамадагы парковка мәйданчыгында юл транспорт хәрәкәте була. Башлангыч мәгълүматлар буенча Шкода Кодиак автомобиль йөртүчесе исерек хәлдә машина кую мәйданчыгы буенча хәрәкәт иткәндә куркынычсыз тизлек сайламаган һәм 34 һәм 8 яшьлек 2 җәяүлене бәрдергән. Шуннан соң автомобиль Hyundai Great автомобиленә бәрелә. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә җәяүләр медсанчастька илтелә. Кодиак автомобиле йөртүчегә карата исерек хәлдә автомобиль йөрткән өчен Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге тарафыннан тикшерү үткәрелә. 13-нче тапкыр Әлмәттә агачны бергә коткарык дигән икенче чималны агач үсентеләренә алыштыру буенча табигать саклау акциясе узды. Акциядә 600-дан артык кеше катнашты. Ел сайын үткәрелүче акциядә теләгән һәркем катнаша алды. Кеше иртәннән үк гөрли. Агачны бергә коткарык акциясе инде 6 ел уза. Шуңа күрә шәһәр халкына бик таныш. Макулатура тапшыру өчен кешеләр гаиләләре белән килгән. Безнең акция 9-дан башланырга тиеш иде. Но халык 8-дән чиратка басты. Шуңа күрә инде без 9-ны көтмәдек, иртәнге 8-дән бирле тарата башладык. Түбән Мактамадан килгән Илгиза ханым акциядә беренче тапкыр катнаша. Аның үз бакчасы бар һәм ул яңа үсентеләр алырга тели. Бик яхшы әйбер. Без монда күбрәк пластик бутылкалар алып килдек. Макулатура алып булмады инде, бик күп. Но пластик бутылкаларны жол буеннан да җыйдык инде. Чөнки үзебезнең территориядә, юк, жол буеннан җыйдык дип әйтү түгел, без үзебезнең йортта яшибез. Шуңа күрә менә бу акциялар миңа калса җылга бер тапкыр түгел, һәм кварталга бер сайын булсын ел. Акциянең шартлары гади. Һәр 10 килограммлы икенчел чимал өчен бер җимеш агачы, 5 килограммга ылыслы агачлар тиеш. Алар төрле. Акция өчен пихта, кедр, каштан, алмагач, кура җиләге, карлыган һәм җиләк үсентеләре китерелде. Акциядә 600 әлмәтле катнашты. 7 тоннадан артык макулатура, 315 килограмм батарейка һәм 75 килограмм пластик җыеп алдылар. Шәһәр халкына 3000 ылыслы, 1000 алма, 1000 карлыган һәм 1000 кура җиләге таратылды. Ну, вообще, я узнала неожиданно об этом буквально на днях. И все, что дома было, собрали, получилось 16 килограмм на первый раз. Но подумали, что можно было и больше. Дочь рассказала. Показала, что есть такая акция. Мы только что приобрели земельный участок и вот хотим посадить первое деревце.
Монда макулатура гына түгел, экологиягә зыян китерлек барлык әйберләрендә пластик шешәләр, капкачлар, кулланылган батарейкалар тапшырырга мөмкин иде. Аннары алар эшкәртүгә китәчәк. Без дә акциягә кушылырга булдык. Коллектив белән макулатура җыеп, аны монда алып килеп, үлчәтеп, агачлар алдык. Алия Байрамалова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанлы Алсу Абдуллина Англия чемпионы булды. 8 майда Челси хатын-кызлар футбол командасы милли чемпионатының йомгаклау матчында Манчестер Юнайтедны 4-2 исәбе белән җиңде. Аның составында якташыбыз Алсу Абдуллина да бар. Алсу узган елның азагында Лондонның Челси командасына чакырылган иде. Әлегә тренерлар безнең футболчыны уен кырына сирәк чыгарса да, ул Челси тарихына үз өлешен кертте. Шулай итеп, Алсу Абдуллина Россиядән беренче Англия чемпионы булды. Челсига күчкәнче ул Мәскәүнең Локомотивында уйнаган иде. Футболчы кызга 21 яшь, ул Актүбә бистәсендә 6 яшьтә малайлар белән футбол уйнап үскән. Кышын Алсу калабызның кызлар футбол командасы өчен мастер-класс уздырган иде. Ул вакытта ул Челсидан чакыру килгәнне сөенгәнен белдерде. Это было моей мечтой с раннего детства играть в Европе и еще тем более в таком большом клубе. Очень положительные эмоции, да. Ознакайда Татар малае Татар кызчыгы 2022 муниципаль конкурсына йомгак ясалды. Шара шәһәрнең 21-нче балалар бакчасында узып, анда конкурста җиңүчеләрне һәм катнашучыларны бүләкләү тантанасы булды. Махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Шараның оештыручылары Мәгариф бүлеге һәм Ак калфак хатын-кызлары оешмасы. Бүләкләү тантанасында 25 бала катнашты. 16 кыз, 9 малай. Кызлар арасында гран-прины моңлы тавышлы талантлы татар кызчыгы Саидә яулады. Татар телендә бик күп җырлар өйрәнәм. Бу җырларны миңа Ләйлә Закировна өйрәтә. Ул минем музыка тәрбиячесе. Малайлар арасында гран-при иясе үтемле, үзенчәлекле шигырь сөйләүче Самат булды. Әс калдык шул без. Татар телен камилләшә малайлар кызлар. Ничек кенә дусларма татар милләтенең иң икәнен аңлатырга. Безнең Самат тәрбияләнүчебез гран-при отты. Балаларга татар теленә мәхәббәт, чиста сөйләм, әти-әниләрен, әби-бабайларын ихтирам, хөрмәт, өлкәннәргә ихтирам тәрбияләргә тырышабыз. Калган барлык балаларга 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар һәм төрле номинациялар буенча дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.